الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الآنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البرارة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Барча галәмнәрне юктан бар кылучы, барча галәмнәрне тәрбияләп торучы, барчаларыбызның Раббыбыз, Илаһыбыз булган, барчаларыбызның җаныбыз, тәнебез, ризыгыбыз, көндәлек тормышыбыз Аның кулында булган Раббыбыз Алла Субханаху ва Тәгаләгә хәмд-сәна барча мактауларыбыз булсын. Вә һәм дә галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш, безләр өчен зур үрнәк булган Коръән, сөннәт безләрнең бүгенге тормышка кадәр, кыямәткә кадәр ирешсен өчен тырышкан һәм шушы тырышлыкта зур авырлыклар күреп, шөкер итүче коллардан булган пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең нечкә түреннән чыккан салават шәрифләребез булсын. Һәм шушы җомга намазына кардәшләрем белән күрешәм дип, җомганың әҗер-савабына ирешәм дип килгән кардәшләр, Алла субханаху ва тааля безләрнең белеп белми кылган хата, кимчелек, гөнаһларыбызны кичереп, кылган изге гамәл-гыйбадәтләребезне кабул әйләсә иде. Алла субханаху ва тааля Ар-Рахманир-Рахим, Рәхимле вә шәфкатьле, үзенең рәхмәте белән дөнья яратылганнан бирле бөтен халыкка берсе артыннан берсе пәйгамбәрләр җибәрде. Һәрбер пәйгамбәр килгән вакытта үз чорындагы булган халыктан өстенрәк булган бер як белән килде. Нинди генә пәйгамбәр килгәндә дә, пәйгамбәр килер алдына ул халык ниндидер бер яктан үсеш алган халык була. Һәм шушы алынган үсеш, шушы үзләренең тормышларындагы булган ниндидер җиткән нәтиҗәләреннән тагын да өстенрәк, аларның аларны гаҗәпләндерә торган һәм үзләренең гамәлләрен хәтта юк дәрәҗәсендә, бик кечкенә дәрәҗәдә калдыра торган як белән, могҗиза, могҗизалар белән килделәр пәйгамбәрләр. Гайсә галәйһиссәламнең килгән чорында медицина көчле булган булса, Гайсә галәйһиссәлам аларга караганда күпкә көчлерәк медицина белән килде. Һәм шушы медицинаны алып килү түгел иде максаты, ә Аллаһның сүзләрен халыкка җиткерү. Ләкин Аллаһның сүзләрен шушы хаклыкны халыкка җиткерер өчен шушы халыкның сине тыңлавы кирәк. Шушы халыкның Сиңа ышануы, инануы кирәк. Муса галәйһиссәлам килгән чорда да сихерчелек алга киткән иде. Муса галәйһиссәлам үзенең таягын аткач, шушы таяк чын еланга әйләнүе сихерчеләр күзаллавында күпкә өстенрәк, үзләренең гамәлләрен юкка чыгарырлык, түбән дәрәҗәгә төшерерлек дәрәҗәдә иде. Һәм шундый өстен дәрәҗә белән килде Муса алейһиссәлам һәм аның артыннан шулай ук иярде халкы. Ә кем иярмәде, хаклык икәнлеген аңлап калды. Бары тик иярмәвенә аның тәкәбберлеге, бары тик үзен үзе җиңә алмау гына иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм нәрсә белән килде? Безнең өммәт. Без аның өммәте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм безгә килгән вакытта гомум әйткәндә җәмәгать гыйлем белән килде. Гарәпләр гарәпләр ул чорда зур гыйлем ияләре түгел иде. Гарәпләр шигърият ягыннан өстен иде. Шигырь белән сорау биреп, шигырь белән җавап бирәләр иде. Коръәни Кәрим шушы гарәпләр сөйләшә алмаслык дәрәҗәдә өстен, шигърияттән өстенрәк булган стиль белән килде Коръәни Кәрим һәм укыган вакытта хәтта беләбез гарәпләргә Кәгъбатуллага элеп куялар Кәүсәр сүрәсен. Гарәпләр үзләренең шигырьләре белән ярыш үткәргән вакытта бер сахаба элеп куя Кәүсәр сүрәсен. Кәүсәр сүрәсе өч аять белән генә булып, ахыргы Дүртенче юл иттереп язып куялар, Һәзә ләйсә бикаулил бәшәр. Гарәпләр әйтәләр, бу кеше сүзе түгел. Үзләренең чорында шушы шигырь ягыннан өстенрәк нәрсә белән килде. Ләкин бүген бүген без шигырь белән сөйләшмибез. Шигырь белән сорамыйбыз, җавап бирмибез. Коръәни Кәрим бөтен чорга да туры килә торган китап. Ачып карасак, бүген халыкның гыйлем ягыннан өстенлеген күрәбез тормышыбызда. Физика, химия, математика, астрономия яисә электроника ягыннан халык үсте. Аллаһ Субханаху ва Тәгаләнең китабы кыямәткәчә, кыямәткәчә һәрбер кеше ачып караса да үзенә җавап таба торган китапта, Коръәни Кәримдә без күрәбез, бу дөньядагы дөнья галимнәренең өйрәнгән гыйлеменә караганда күпкә өстенрәк гыйлем. Күпкә тирәнрәк гыйлем. Әле алар ачып бетерә алмаган, әле алар аңлап бетерә алмаган үзләренең тормышындагы зур бер тырышлык үтәгәннән соң, Коръәндәге булган аятьне илтеп күрсәткәч, алар гаҗәпләнеп кала торган дәрәҗәдәге гыйлем, Коръәни Кәрим. Һәм шушындый чорда без яшибез. Шундый өммәт. Безнең өммәт турында Аллаһ Субханаху ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә, Кунтум хайра уммәтин. Сез иң хәерле өммәт булдыгыз. Иң хәерле өммәт булдыгыз. Ни өчен без хәерле? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм чорында берәр кеше исламга килгәннән соң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сахабалары Иман китергәннән соң беренче булган сораулары иде нәрсә? Мин нинди өлеш кертим? Ислам өчен үзеннән өлеш кертергә ул ашкынды. Мин ни эшләргә тиеш хәзер? Ни эшлим? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гарәп халкына аларның холкы ягыннан, аларның сөйләшүе ягыннан, гыйлеме ягыннан өстен булган нәрсә белән килде, укый-яза белмәгән кеше. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм шушы сүзләрне алып килде, ул хаклык, хаклыкны алып килде. Батылга каршы хаклык һәрвакыт җиңә. Һәм шушы хаклыкны алган халык, алар аның белән тынычланып калмады. Алар каядыр алга, каядыр өстенлек алырга ашкындылар. Бүгенге көндә карыйк, җәмәгать, үзебезнең халәтебезне, без мөселманнар. Безгә Раббыбызның китабы килде, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисе килде, без аны укыйбыз. Безнең революциягә кадәр булган бабайларыбыз көчле-көчле китапларны тәрҗемә итеп, татар теленә тәрҗемә итеп гыйлем алган һәм ул чордагы булган бабайларның Ислам динендә яшәр өчен, ислам динен алга алып барыр өчен, намазыннан аермасыннар өчен, хәтта сөргенгә барырга да ризалашкан бабайлар. Бүгенге көндә халкыбыз нишли? Бүгенге көндә халкыбыз шул ук бабай, аны беркем кумый, беркем орышмый, беркем рәнҗетми. Намазга барыргамы инде, юкмы? Ул телевизор карап утыра. Бүгенге көндә безнең балаларыбыз нишли? Мөселман балалары, мөселманнарның балалары. Кесәсендә телефон, шуны алган уйный. Балаларыбыз нишли? Шушы телефоннан мәгълүмат ала. Тормыш барган саен кеше тәрбия ала. Без көн саен яңа нәрсә өйрәнәбез, яңа тәрбия, яңа үсеш, яңа нәрсәне беләбез. Һәм шушы бала да шушы телефонын уйнаган вакытта, шушы уенны уйнаганда, ул үзенә мәгълүмат ала. Без телевизор караган вакытта, кино караган вакытта, берәр нинди фильмнар, чит илдән килгән фильмнар караган вакытта мәгълүмат алабыз. Безнең шуның белән карашыбыз үзгәрә. Безнең шуның белән үз-үзебезне тотышыбыз үзгәрә. Безнең шуның белән хәтта сөйләшүебез үзгәрә. Без хәтта үзебезнең әдәби телендә дә сөйләшә алмыйбыз. Үзгәрә. Шушы фильмдагы булган сүзләр безнең телебездә, безнең гакылыбызда, безнең уебызда, безнең хисләребездә, без аның өчен борчылабыз, уңайсызланабыз. Бу тәрбия, җәмәгать. Бу безгә бирелә торган тәрбия. Кем тәрбиясе? Шайтан тәрбиясе. Ни өчен бу сүзләрне әйтәбез? Раббыбыз Аллаһ Субханаху ва Тааля шушы без телевизордан карый торган нәрсәгә күпкә хәерлерәк нәрсәне алып килде. Ул безнең кулыбызда Коръәни Кәрим китабы. Шушы китапны мәдрәсәдә яисә без мәчеткә укый торган җиребездә безгә кушалар. Ятла менә шушы кыска сүрәне. Ятлап кил киләсе дәрескә. Өйрәнеп кил. Кыска гына бер сүрәне без ярты ел ятлыйбыз, яисә бер ай ятлыйбыз. Шушы сүрәдәге булган хөкемне без өйрәнәбез озак. Яисә аны беләсебез килми. Безгә кызык түгел ул. Безнең балабызга кызык түгел Коръән ятлау. Безнең хәләл җефетләребезгә кызык түгел исламны өйрәнү, кызыграк нәрсә күрсәтәләр. Кесәбездә кызыграк нәрсә бар безнең. Карыйк, җәмәгать, үзебезнең үсешебезне үзебез киметәбез. Безнең бит кулыбызда өстенрәк нәрсә. Безнең кулыбызда алмаш бар. Бүгенге көндә без диндә булмаган кешеләргә нәрсә тәкъдим итә алабыз? Әгәр дә без ислам гыйлемен өйрәнә алмасак, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, кыямәт көне алдыннан халык бүленер 73 фиркага. 73 фирканың кайсы дөрес, кайсы мин һәм минем сахабаларым кебек, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ә ничек ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм аның сахабалары кебек булу? Ничек? Каян белик без? Гыйлем алмагач. Каян өйрәник? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм сөннәте каршыбызга килеп баскач, безнең бит карашыбыз икенче төрле тәрбия белән алган. Үзебезнең үсешебезне без каян көтик? Ничек үсергә тиеш халкыбыз? Берәр нинди университетта берәр группаны Әйтсәләр, бу көчле группа дип, яисә зәгыйфь группа дип, шушы группаның кемгә карап әйтәләр аның зәгыйфь яисә көчле булуын? Шундагы булган һәрбер бертек шәкертләргә карап. Менә бу студент көчле, монсы көчле, монсы көчле, һәм шушы берничә студент бөтен классны көчле группа дигән дәрәҗә алдыра. Халык, һәрбер бертек халык. Кемнән көтик без? Мәчеттәге хәзрәтләрдәнме? Яисә шулай ук үзебез белән бергә йөрүче ул үссен дипме? Яисә күршебез кайсы эчеп кайта, бездән бер сүз дә ишеткәне юк дин турында инде еллар буе. Белә ул безнең мөселман икәнлекне. Яисә күршебез ишетә безнең хәләл җефетебез белән талашуыбызны. Карый һәм мин ди, яхшырак, әдәплерәк нәрсә тәкъдим итә алабыз? Тәкъдим итер өчен гыйлем кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм беләбез тарихында сугышлар булган вакытта сугыш вакытында аңа дошман булып барган кешеләр иман китереп күчтеләр. Җиңелеп барган өчен түгел. Җиңелеп барган өчен түгел. Бүгенге көндә әйтәсе килә, хәтта шул тарихны укыганда да укырга кирәк чын, яхшы, дөрес булган источниклардан. Бер китап кулга килеп эләкте. Шушы китапта авторы диндә булмаган кеше. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм тарихын язган, ләкин аны укысаң, кеше диннән чыгарга әзер. Сугыш гел, сугыш гел, үтереш булган, булган, булган. Ничек булган? Нишләп без күрмибез? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сугыш вакытында да сугыш бит үтерер өчен түгел. Кешене юк итер өчен түгел, яшәтер өчен. Хәтта шушы вакытта да кешеләр иманга килеп күчәләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына. Ничек матур иттереп, китереп күрсәтергә була шул исламны? Безнең җәмәгать кулыбызда зур байлык. Зур байлык, вакытыбыз бик кысан. Кысан шул дәрәҗәдә хәтта Алла Субханаху ва Тааляның Назиат сүрәсенең ахыргы аятын укып карыйк. Кәәннәһум Бисмиллаһир Рахманир Рахим Кәәннәһум яума яравнаһа лам ялбасу илля ашиятан ау духаха диде Алла Субханаху ва Тааля. Кыямәт көнен күргәннән соң, кешеләр кыямәт көнен күргәннән соң, алар уйларлар, Яума яравнаһа ләм ялбасу илля ашиятан ау духаха. Бу дөньяда мин яшәдем бары тик ашия яки духа вакыты кадәр генә. Ашия дигән сүз иләдән башлап кояш батканга хәтле вакыт. Духа вакыты ул кояш чыкканнан башлап иләгә хәтле булган вакыт. Шушы кыска ярты көн яшәгән кебек кенә тоер үзен кеше. Нәрсә калдырабыз үзебездән? Безнең халкыбыз, менә шушы Түбән Кама халкы, яисә менә шушы Татарстан халкы, ул өстен дәрәҗәдә, ул халык әхлаклы халык дип, шул сүзләрне ишетер өчен безгә үзебездән башлау кирәк. Менә мин бүген кайтам һәм Раббымның менә шушы аятен өйрәнәм, шушы сүрәне өйрәнәм, тәфсирен өйрәнәм, тәрҗемәсен өйрәнәм, хатыныма өйрәтәм, балаларыма өйрәтәм, иншалла, һәм күршемә дә аңлатам шуны. Менә мин бүген өйрәнәм, иншалла, әдәп-әхлак исламда ничек икәнлеген, миңа карап халык иманга килсен өчен. Менә мин бүген Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен үтим, юлда барган вакытымда, машинамны туктатам да, юлда яткан булган нәрсәне алып ташлыйм. Халык мине күрә. Күрсен халык, мине түгел, исламны күрсен. Исламның дәрәҗәсен, Раббымның динен күрсен. Шушы дингә килсен үз-үземне минем тотуым аркылы. Бәлки шуның белән мин әҗер-савапка ирешермен. Менә мин кайтам, иншалла, бүген дә ачам теге тузанга баткан китапларымны, актарам, өйрәнәм динемне. Динсезлектә булган, яисә башка фәлсәфә белән йөрүче кешеләргә, минем динемне түбәнәйтергә тырышкан кешеләргә җавап бирерлек гыйлемем булсын миндә. Бит 73 фирканың да алар бүгенге көндә бар. Берәрсе килеп безгә эндәшсә, 73 фирка арасындагы булган бер кеше ярты сәгать безгә сөйләсә, без әйтербез, син дөрес сөйлисең. Һәм шуннан соң икенчесе килеп, тагын бер ярты сәгать сөйләсә, бер 15 минутында безнең уебызда шик тулыр, теге алдагы сөйләгән кеше турында. Тагын 15 минуттан без әйтербез, син дөресрәк икән, ул дөрес түгел. Өченче фиркасы килеп сөйли башласа, алар дөрес түгел, икесе дә мин дөрес дип аңлата башласа, башыбыз буталыр һәм шайтан килеп әйтер, нишләп йөрисең син анда? Шул рәвешле диннән китүче кешеләр бар. Кайчан бездә гыйлем булмаса, кайчан юк, Раббымның дине ул менә шул. Раббымның дине ул иң гүзәл, иң күркәм дин, иң камил дин. Мин анда рәхәт табам, халык анда рәхәт яши икәнлеген без җәмәгать күрсәтергә тиеш. Ничә яшьтә булсак та, 80 яшендә гыйлемне алып галим булган кешеләр бар. Ничә яшьтә булсак та, өйрәник динебезне, өйрәник Раббыбызның сүзләрен. Куркыныч чорда яшибез, гыйлемсезлек аркасында безне түбәнәйтәләр. Гыйлемсезлек аркасында мөселман мөселман белән сугыша. Гыйлемсезлек аркасында гарәп җирләрендәге булган хәлләрне күрәбез. Гыйлемсезлек, җәмәгать. Бары тик гыйлемсезлек моңа сәбәп. Алла субханаху ва тәгалә һәрберебезгә гыйлем алуларыбызны насыйп әйләсә иде. Раббыбызның динен өйрәнүләребезне насыйп әйләсә иде. Шушы дин, шушы гыйлем калебебезгә кереп, тормышыбызга кереп, бездән соң булган халык, бездән соң булган балаларыбыз исламны матур иттереп халыкка күрсәтеп, безләргә дә әҗер-савап китерә торган балалардан булуларын Алла Субханаху ва Тааля насыйп әйләсә иде. Хвала Аллаху, Господу миров, Создателю всего сущего, и пусть будет благословение и приветствие Аллаха, пророку Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, который является для нас наилучшим примером. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда пришел с религией ислам, когда народ начал развиваться, начал получать знания, люди, принимавшие ислам в те времена, они когда приходили в ислам, они спрашивали у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что я должен делать, чтобы любил меня Аллах? Чтоб любил меня Аллах. Для развития ислама они были готовы пожертвовать своими знаниями, своим временем, которые дорого и сейчас нам тоже. Были такие же люди. Как мы знаем, когда персы приняли ислам, когда персы пришли в религию ислам, они увидели правление у арабов. Исламские знания тоже у арабов. Арабы дают исламские знания, но они видели знания с других сторон, со сторон математики, физики, химии и с других сторон астрономии. Знание хромает. Они взяли на себя ответственность, чтобы получить эти знания для того, чтобы принести пользу для мусульман. И достигли до такой степени, что когда халиф позвал себе своего помощника, он начал расспрашивать, кто в нашем государстве самый знающий, то есть ученый по математике. И он назвал такого-то, такого-то ученого, он сказал, кто он по национальности? Сказал перс. И также начал расспрашивать, кто у нас знающий, ученый по физике, по химии, по астрономии. Каждого, когда спрашивал, кто он по национальности, отвечал перс, нынешние таджики. И когда он спросил про одного ученого, кто он, он сказал, помощник халифа ответил, араб. Тогда халиф сказал, альхамдулилля, хоть один араб есть. Достигли до такой степени, что персы получили знания. Те знания, которые мы изучаем сегодня, наши дети сегодня изучают. Эти знания пришли от наших же предков, от мусульман. И никто иной, как мы, должны развивать эти же знания, должны развивать исламские знания. Это было в руках мусульман, и сегодня он должен быть в руках мусульман. Никто не может преподнести знания более правильно, чем мусульмане, потому что мы руководствуемся Кораном, книгой Аллаха Субханаху ва Тааля, который сам установил эти законы и нам описывает эти законы в книге Аллаха Субханаху ва Тааля. Из-за этого хочу призвать в первую очередь себя и вас получать знания, в основном же получать исламские знания, те знания, которые каждый мусульманин должен знать. Какой должен быть мусульманин, что он должен делать для религии Аллаха Субханаху ва Тааля и какую пользу он принесет для религии Аллаха Субханаху ва Тааля, чтобы достичь довольства Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллаһ Субханаху ва Тааля безләрнең белеп белми кылган хата кимчелек гөнаһларыбызны кичерсә иде. Аллаһ Субханаху ва Тааля гыйлемнәребезнең дәрәҗәләрен күтәрсә иде. Аллаһ Субханаху ва Тааля калган көннәребездә аңа итагатьтә, аның Расуленә итагатьтә үткәрә алуларыбызны насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.